Йылга бер тапкыр уздырылучы Коръән бәйгесендә 7 яшьтән алып 15 яшькә кадәрге 26 кыз бала катнашты. Алар Коръәнне мәкамле итеп тәҗвид белән яттан уку буенча 3 номинациядә үзара көч сынашты. Кызлар конкурстан тыш тагын бер сүрә әзерләп килгән иде. Коръән бит инде ул Аллаһы Тәгаләнең китабы. Коръән бу дөньяда безне алып баручы. Һәм дә инде Коръән бу дөньяда да теге дөньяда да нурландырып торучы. Һәм балалар менә Коръән өйрәнеп, Коръәннең мәгънәсен аңлап, Коръән белән яшәргә тиешләр инде. Балалар һәм аларны бәйгегә әзерләгән әти-әниләр, мөгаллимәләр Коръән уку бәйгесен зур бәйрәм буларак көтеп ала. Быелгы бәйгегә Мөслимнән генә түгел, Казан шәһәреннән Татбүләр, Тойгилде һәм Мәлләтамак авылларыннан да катнашучылар килде. Бер гаиләдән берничә бала катнашканнары да бар. Әлхәмдүлилләһ, монда бу хәтле сөенеч, балаларның шушылай тырышып, матур итеп Коръән ятлап, тәҗвид белән сөйләргә тырышулары, 7 яшьтән алып инде сабыйларның, инде күңелләргә бу инде безгә шатлык, Аллаһның рәхмәте белән алдагы елларда да шушындай бәйгеләр оештырып, авылларыбыздан да балалар күпләп катнашып инде киләчәктә Аллаһның рәхмәте белән Коръән хафизәләр булырга насыйп булсын. Икән угымап килдем, әлхәмдүлилләһ. Алар бүген Коръән бәйгесендә катнаштылар. Бу бәйрәмне алар көтеп алалар. Бик кирәкле бәйге дип уйлыйм инде мин моны. Алар әзерләнделәр инде. Тырыштылар, конечно, каушыйлар. Әлхәмдүлилләһ сөйләп чыктылар. Иң яхшы һәм дөрес итеп Коръән укучыларга кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Хәлимә Низамова, Зәкия Низамова, Һәдия Гайфиева үз номинацияләрендә җиңүчеләр булдылар. Бәйгедә катнашкан һәр бала бүләк белән алга таба да Аллаһ сүзләрен яхшылап өйрәнергә дигән максатлар белән кайтып китте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.